Мәғариф һәм фән хезмәткәрләренең август киңәшмәсе Яшел Үзәннең Михаил Ломоносов исемендәге күп профилле лицейе базасында узды. Яңа оқу йылына ишекләрен аша ул. Аны кереп күрер алдыннан президент Рөстәм Миңнеханов һәм утырыш кунаклары белем бирүдәге яңа проектлар белән таныша. Күргәзмәдә оқучыларның фәнни техник эшләнмәләре, физика, химия белән бергә туган телгә өйрәтү алымнары тәкъдим ителә. Шаян ТВ балалар телеканалы Шаян Әлифба һәм Балачак жюри сәхифәләрен күрсәтте. Бу проектлар алар өчен. Әлеге малай кызлар быел беренче сыйныфка укырга барачак. Аларны мәктәпкә әзерләргә предприятие җитәкчеләре, район түрәләре дә ярдәм иткән. Махсус акциягә нәтиҗә ясап, сабыйларга бушаларны һәм уку кирәк яракларын президент үзе тапшырды. Әбу балалар мәктәбен тәмамлаган инде. Ике фәннән бердәм дәүләт имтиханнарын 100 балга тапшырганнар. 200 бал җыючы шундый 14 укучыны уңай нәтиҗә күрсәтүләре белән Рөстәм Миңнеханов шәхсән котлады. Очрашуда Раифа махсус уку йорты шәкертләре дә катнаша. Очень важно, чтобы вы получили образование в лучших образовательных центрах нашей страны, а может быть и за границей. И самое главное, чтобы мы смогли, чтобы вы вернулись в нашу республику. Югары әзерлекле кадрлар, мәктәпләрнең фәнни техник базасы, белем бирү өчен мөмкинлекләр. Булар турында укытучыларның август киңәшмәсенең пленар утырышында сөйләштеләр. Аның темасы цифрлаштыру чорында белем һәм тәрбия бирү дип атала. Белем бирүдә халкыбызның милли гореф-гадәтләре исәпкә алып, заманча технологияләр кулланып, яшь буында телебезгә ихтирам тәрбияләү, телгә өйрәтү безнең иң зур бурычыбыз. Мәгариф системасы алдында яңа бурычлар да бар. Бу үз иленең патриоты булырдай гражданнар тәрбияләү. Моның өчен 1 сентябрьдән үк яңа дәресләр керә башлый. Беренчедән алып, өлкән сыйныфларга кадәр дәүләт символлары, тарих, дуслык, гаилә кыйммәтләре турында сөйләшәчәкләр. Хәзер белем бирү учреждениеләрендә бу дәресләргә әзерлек буенча зур эш бара. Тәрбия буенча мәктәпләрдә ныклы эш алып бару кирәк, ди Татарстанның эчке эшләр министры Артем Хахорин. Ул балик булмаганнарның закон бузуына, укучылар тарафыннан җинаять кылу очракларының артуына игътибар итте. Учеток нашего министерства стоит почти 2,5. Безнең министрлыкта 2500-дан артык җинаять кылучы яшь үсмер исәптә тора. Гамәлдәге хәл бу саннардан шактый аерыла булып чыкты. Чөнки мәктәпләр еш кына тәртибен ачар булган укучылар турында хәбәр итмичә бездән яшереп тора. Бүген 61 белем бирү йорты безнең игътибар үзәгендә. Мондый яшь үсмерләрне туры юлга күндерүгә район җитәкчелеге дә кушылырга тиеш, Рөстәм Миңнеханов. К этой работе прошу подключиться правительство республики и, конечно же, совет муниципальных образований. Яңа уку елыннан ил мәктәпләрендә укучыларның яңа хәрәкәтен оештыру бурычы тора. Бу гомумроссия күләмендә президент Владимир Путин программасы. Хәрәкәтнең максаты гармонияле үсешкә омтылучы шәхес тәрбияләү өчен шартлар тудыру. Быел Әлмәт һәм Түбән Камада адымнар күп телле белем бирү комплекслары сафка баса. Замана балалары буынын тәрбияләүдә әлеге мәктәпләрнең әһәмиәте зур, ди Рөстәм Миңнеханов һәм Интимир Шәймиевка рәхмәт белдерде. Вот школа адымнар – это новый формат работы, особая философия современной полилингвальной школы. Ну, здесь еще нам надо много работать, но я хотел бы, вот Интимир Шәймиевич с нами нет, это вот его идея. Это его команда, и на самом деле у нас огромные ожидания, и я считаю, что они оправданы. В части вот Адымнар вместе с Салят, это движение, оно даст очень много позитивного. Поэтому давайте нашему уважаемому первому президенту поблагодарим аплодисментами за вот те решения, которые он находит. Рөстәм Миңнеханов ятим балалар проблемасына игътибар итте. Аларның күпчелеге торак җирсез кала. Махсус программа буенча аларны торак белән тәэмин итү каралган. Фатирлар бирелә, тик яшьләр коммуналь хезмәтләр өчен түләми. 51 миллионнан артык бурычлары җыелган. Я обращаюсь вот к главам. Вот у нас в 4 муниципалитетах основные долги – это Казань, Челны, Нижнекамск, Зеленодольск. Наверное, мы не дорабатываем. Надо их трудоустроить, надо их в дальнейшем сопровождать. Не только жилье дали, и он думает, что должен также бесплатно жить за счет государства. Нет, он должен, обязан платить за все услуги. Мәгарифтә кадрлар кытлыгын укытучы һөнәренең абруен арттырып кына хәл итеп була, ди Россиянең мәгарифәт министры урынбасары Татьяна Васильева. Киләсе ел Россиядә мөгаллимнәр һәм остазлар йылы дип игълан ителгән. Димәк, укытучылар игътибар үзәгендә булачак. Фәризә Мәҗитова, Рәмзир Гарипов, Яңа Гасыр каналы.